Бынан алдағы явапқа тағы бір өстәмә. Уитр дигән һүз, уитр нечетный, башкортса так була. Һәм уитр намазларның төрләре бөтәһе лә ысынлап та так. 1 рәкәт, 3, 5, 7, 9 һәм 11. Без әйткәйнек, әгәр кеше үзенең уитрын укымаган икән, мәсәлән, көн һайын 3 рәкәт уитр укый, ләкин кисәгә укыманы ди мәсәлән. Һәм ул буның өсөн каза һымак итеп духа вакытында намаз кылырга тиеш. Ләкин духа вакытында уитр укылмай. Әйтәйек, һез 3 рәкәтлек уитрыгызны төшереп калдыргансыз икән, духа вакытында ана шул уитр өсөн каза, ягъни компенсация кылып куярга уйланыгыз икән, һез 3 рәкәт итеп кылмайгыз, 4 рәкәт каза намазын кылагыз духа вакытында. Ләкин ниятегез уитрга каза булса ла, һез буны барыбер 4 рәкәтлек духа итеп укыйсыз. Мана шулай. Кыскаһы, духа вакытында 3 я 5 я 7 рәкәт укый алмайсыз бит инде. Духа вакытында ондай так намазлар кылынмай. Һез уитрыгызга каза кылыр өсөн ана шул 3 рәкәткә 1 рәкәт өстәлә лә 4 рәкәт була инде. Мана шулай аңлата алганымдыр дип ышанам.